Бүгін жымға 27 ноябрь эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион студиясында мен Райля Галявина эшлейм. Хайырлы кеш. Шығарылышыбызны ауыл хужалығы һәм оның игенчелек темасына багышлыйбыз. Бу көннәрдә районда ел әйләнә хужалык кырларында эшләгән механизаторларны, иген икән комбайнчыларны, икмәк ташыган шоферларны тәбрикләү чаралары бара. Алдыңгыларга премиялар тапшырыла. Безнең бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребездә шушы уңганнарның эшчәнлеге яктыртыла. Бу көннәрдә районыбыз авыл хуҗалыгы тармагы хезмәтендә булучыларны, зур уңышларга ирешүчеләрне тәбрикләү тантаналары бара. Шуларның чираттагысы 24 ноябрьдә район мәдәният йортында узды. Бу көнне җаваплыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең Собада урнашкан бүлегендә эшләүче игенче механизаторлар хөрмәтләнде. 2020 елның кыр эшләренә йомгак ясар вакыт та җитте. Зур көч һәм җаваплылык белән игеннәр җыеп алынып амбарларга урнаштырылды. Бу исә елның иминлеге, халыкның туклыгы дигән сүз. Җаваплылыгы шикләнгән Соба җәмгыяте игенче механизаторлары үз хезмәтләрендә уңган булган ир-егетләр ел дәвамында башкарган хезмәтләренә бигрәк тә иртә яздан алып кара көзгә кадәр җир эшләрендә катнашып ирешкән уңышларын барлый. Бүгенге көндә җәмгыятьнең Соба бүлегендә 70-тән артык кеше эшли. Аларның барысы да алдынгылар, үз эшләренең осталары. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә дигән исем астында үтте икмәк үстерүче җир кешеләрен тәбрикләү тантанасы. Һәр барчасын сәламләп, Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов ил табынын баетучыларны тәбрикләде. Без сезнең белән бүген урланабыз, чөнки безнең артыгы елда хайран гына уңышлы нәтиҗәләргә ирештек игенчелектә. Моның артында сезнең фидакар хезмәтегез ята, төрле шартларда эшләргә туры килә, төрле көтелмәгән хәлләргә дучар булдык, әйтеп киттем инде алдагы мөйдәдә. Аларның бөтенесен матурын әйтеп безгә узырга язды. Безнең бүген сөенеп, Аллага шөкер дип әйтеп, безнең бу табын, район табынына хайран гына шушы Соба игенчеләрнең хезмәте дә өлеше зур. Хәзер инде мин сезгә тагында шушы сезгә сәламәтлек телим, киләчәктә уңышлар, чөнки авыл хуҗалыгы бөтенләй туктап тормый. Аның инде убыртысы икенче чәчүгә әзерләнә башлыйбыз. Шуңа күрә бөтенләй уңышлар, исәнлек саулык теләп калам. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хасаншин игенчеләрнең куйган хезмәтенә зур бәя бирде. Иң уңышлы елларның берсе. Эш тә күбрәк башкарылды. Күрсәткечләр дә югары дип ассызыклады ул үз чыгышында. Быелгы елда район буенча 23 комбайнер 20 мең центнердан артыграк икмәк суктырып ала алды. Бер елда булай аны күрсәткечләргә безнең ирешә алган юк иде. Һәм инде бөтен безнең акча керемнәрендә узганнардан артыграк бу көндә безнең сатырга товар икмәк тә бар һәм алдагы быелгы елда төзелеп бетәчәк азык центры һәм Бекорма катнаш азык җитештерү заводы, аңа чимал топлау буенча шактый эшләр эшләнде һәм безнең киләчәктә дә менә бу мәйданнарда әле алар быелгы елда эшләп китәргә безнең мөмкинлек булачак. Шушы төзелешләрне арттырып һәм яңа төр техникалар булдырып, яңа техникалар сатып алу мөмкинлекләре быелгысында күбрәк булды. Һәм инде әйтелеп кителде, акча керемнәрендә безнең чагыштырмача икмәк бәяләре югарырак булгандыктан чагыштырмача быелгы игенчелек тармагының эш күрсәткечләре югарырак. Иген кырларыннан бу җәйдә 898,204 центнер ашлык җыеп алынган. Басулардан кышлату чорына 20 мең тонна печән, 174,800 тонна сенаж, 154,900 тонна силос әзерләнгән. Безнең инде 2020 ел үзенчәлекле булып килде инде ул. Ел башланганда тырмаларны вакытында башкарып чыкты бөтенесендәген. Безне башта инде яңгырлар булмыйча бәк куркыткан, игеннәрне барсында чәчеп бетергәч, кукурузларга инде уже дым әс калган бәрәңгеләргә. Башта бәк авырдан утырдылар, рапслар да шулай ук дым җитмичә бәк авырдан утырдылар. Безнең ярый шул июньнәрдә әйбәт кенә җылы яңгырлар булып китте. Яңадан аннан соң яңгыр яуганнан соң да инде яңгыр булды дигәннән соң дагы көннәр салкын торды безнең 6-10 градус торды май айларында инде чәчүдән соң.
Шундан соң күн жылынып кеткәчкән инде безнең ишебезгә агрономнарга инде җылы кирип китте дип әйтер мен. Игеннәр күтәрелеп китте, кукурузлар инде алдырып китте, бөтенесе дә дым булганлыктан һәм җылы булганлыктан барсы да әйбәт кенә үсте. Шуңа күрә безнең инде менә бу уңышның барлык җыеп алган мәйданнарында бөтенесен агрономнарның һәм авыл хуҗалыгы механизаторларының бөтен коллективның дөрес эшләве нәтиҗәсендә бөтен уңышлар күренеп тора инде безнең зерновойларга килгәндә инде без 36-да 6 центнер уңыш җыйнап алдык. Безнең инде кукурузны бер төккә 47 центнер чыкты. Ул уңышны күтәрде. Булай 36-да 2 шул кукуруз белән уңыш күтәрелде. Бөтен мәйданны зернога суктырып алдык һәм киптереп складларга салып куйдык. Бөтен елны буларны себәк югары булып плющение гына ясалай. Ул бөтен теге азык запасын тулыландырды. Шулай безнең фуражлар бөтен запас белән тупланып куелды инде, и күпмедер ашыклар сатылды. Быел инде ашык бәяләренә килгәндә ашык бәяләре дә югары булды. Безнең регионнарда уңыш булганлыктан бүтән җирләрдә уңыш юк. Краснодар якларында, Алтай якларында, шуңа күрә аларда да кырлык булган аркасында инде шуңа күрә бездә бәя күтәрелде быел әйбәт булды. Шулай ук карма культураларына килгәндә инде без бүтән кармаларны вакытында үз фазасында җыеп алырга тырыштык инде. Безнең быелгы елда 20 меңгә якын печән әзерләнде инде. Аннан соң 175 мең тонна силос әзерләнде кукурузлардан һәм 155 тонна синаж әзерләдек хуҗалыкларда. Булар инде үз чиратында безнең малларны карма запасы белән тупларга без бит инде әйтәбез 35 центнер карма единиц әзер булса елны чыгарга була һәм запас була дип әйтәбез инде. Безнең быел инде 40-тан артып китте ул карма запасы, центнер карма единиц 40-тан артты. Шулай ук кармаларның хәзер анализлары килде инде менә, бөтенесенең анализлары әйбәт. Качестволар әйбәт салынды. Бу инде төп синажда эшләүче, топтауда эшләүче механизаторларның барлык әйбәт эш нәтиҗәсе инде һәм инде специалистларның вакытында дөрес фазада җыеп алуның нәтиҗәсе булып бара инде. Шулай әйтәсе килә инде безнең быел яңадан күп кенә агрегатлар алынды бит инде, җир эшкәртү агрегатлары, углубительләр алынды. Яңадан безнең локальный внесение минеральных удобрений белән алынды. Ул инде үз чиратында удобрениянең төрле тирәнлеккә предшествующий культурага инде ничек кирәк шулай кертеп калдырырга мөмкинлек бирә инде. Һәм безнең видео белән төшереп бара торган кукуруз рәт арасы эшкәртә торган агрегат алынды инде. Ул инде рәт арасын йөрткәндә кукурузны бәрмичә үзе йөртә инде йөргәндә. Шулай безнең яңадан АОСова системасына инде коптер алынган инде, бөтен басуларны шул коптер ярдәмендә төшереп, яз көне алынмады ул, җәй урталарында алынган инде, бөтен карма заготовкаларны бөтенесен шулар белән төшереп бардык инде, и азимайларны шулар белән карадык. Ул инде теге өстен теге астан караганда бәк яшел булып күренсә дә менә кукурузлар бит инде кырыйдан караганда яшел булып күренә, өстен караганда инде кайсы җире теге җирнең туфрагының начар икәне, кайда ашама киреп бетмәгәне, менә ул безнең ашамаларны сипкәндә стыковойларны, агулар сипкәндә стыковойларны тоташтырып бетермәгән җирләр бөтенесе күренә инде. Астан күренмәсә дә коптер белән бөтен теге кешенең эшләп бетермәгән җирләре күренеп тора инде. Ул тырмалар, ниян караганда дагы, җир эшкәртүләрне караганда дагы бөтенесе күренеп тора. Шулай инде безнең шулай ук икенче иген культурасы буларак бәйрәмгә игеләнде. Ул 200 гектарда КФХлар белән бергә кушып инде 220 центнер урожай җыеп алдык. 45 меңдә 8 центнер шулай рапс безнең 23 центнер чыкты. Җыеп алдык. Ул инде бүгенге көндә комбикормый заводның рапс ягында майын сагылып, майы сатыла һәм ыжмык булып ыжмык сатыла инде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчеләрен барсындагы шушы уңыш бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек, бөтен эшләгән хуҗалыкларда эшләгән эшләре үзләренең семьяларына акчалата әйләнеп кайтсын. Саулык, сәламәтлек. Быелгы елда бит инде бөтенегез дә белгәнчә чир килеп керде бит инде. Салкын театрдан ковид дигән
вирус килеп керде, шу вируслар беркемгә эләкмәсен. Сыер савучыларга да, бөтен механизаторларга бөтенесенә саулык, сәламәтлек телим. Бәйрәмнәр белән сезне. Әйе, олы хөрмәткә лаек ил табынын баятучылар. Алар бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр алны-ялны белми, кайнар тир түгеп эшләүче хезмәт ияләре. Иң элек сәхнә түренә зур бүләккә ия булучылар чакырылды. Рөстәм Газизҗанов Саба җәмгыятендә 2005 елдан бирле хезмәт куя һәм ел сайын югары күрсәткечләргә ирешеп эшли. Быел ул John Deere комбайнында 40 меңгә якын центнер ашлык суктырган. Аңа Татарстан Республикасының атказанган тракторчы механизаторы дигән мактаулы исем бирелде һәм күкрәк билгесе тапшырылды. Основной трактор инде безнең. Шәшү вакытында тракторда, убырка алдында тракторда, насым комбайнга кузгалабыз инде. Быел уңышларга килгәндә уңышлар кулга ашкыр әйбәт булды. 40 меңгә якын центнер ашлык суктык. Шит районнарга да чыгып кирдек инде әзрәк. Әбдегә чыктык, ул Теләче районы була инде, Теләче районы инде. Моннан соң Пановкага барып кайттык, Петрос районы була. Калганнары инде шул үзебезнең районда инде, колхозларда суктык инде. Узган ел белән чагыштырсак, узган ел 22 мең, 23 тирә суккан идек, менә бу ел 40-ка якын инде. Менә чагыштырып карагыз инде. Әйбәт булашып. Быел урып җыюларга көннәр әйбәт килде инде, яңгырлар белән явып борчымады, вакытында бетердек. Әле убырка беткәннән соң мин кукуруз комбайнда бар, анда да эшләп алдым, әйбәт кенә. Кукурузларны вакытында җыеп алдык. Яңгырларга, пычракларга, солдарга әйткәнчә җыеп алдык инде. Татарстан Республикасының атказанган тракторчы механизаторы дигән мактаулы исемгә һәм күкрәк билгесенә җәмгыятьнең тагын бер комбайнчысы Айрат Галимуллин да лаек булды. Мактауга сарга килгәнче Октябрь колхозында эшләдем. Механизатор, тракторда, комбайнда 2005 елында бу Озаба җәмгыятенә чакырдылар да, шунда бардым инде. Анда тракторда эшләдем. 2006 елда комбайн бердиләр миңа. Комбайн 2005 ел инде. Миңа бер ел эшләгән идем. Шул язын тракторда инде, көз көне комбайнда, узган ел менә Зиннур аби, Дәүлет Зиннур аби кармалышны комбайн берде безгә, Рөстәм икебезгә. Убырка шунда эшлибез инде. Эшне яратабыз. Хезмәт эшләребезне яратабыз бөтенесендә. Шул җитәкчеләребез әйбәт, хезмәт эшләребезгә шул бәйрәм белән котлыйбыз инде. Бөтенесендә исән сау эшләргә язсын, авыртмыйча, кайгы-хәсрәт күрмичә эшләргә инде бөтенебезгә дә. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең тимерчык бригадасы агрономы Дамир Мөхәммәтҗановның хезмәт юлы шушы һөнәр белән 1978 елдан бирле бәйле. Бүгенгәчә ул аңа тугры кала. Куйган хезмәтен улылап, аңа зур бүләк Татарстан Республикасының атказанган агрономы дигән мактаулы исем һәм күкрәк билгесе тапшырылды. 1978 елны тимерчык 8 еллык мәктәбен тәмамлаганнан соң Тәтеш совхоз техникумына агроном белгече буенча укырга кирдем. Шушы көннән башлап минем шушы агроном хезмәте башланды дисәк тә була. Анда 4 ел укыганнан соң инде 82 елның мартында миңа кайтып 22 партсоюз колхозы ул вакыттагы тимерчык аның үзәк авылы булып тора инде. Ул вакытта Нургаян Валишевич Мөхәммәтшин инде күпләр белә торган данлыклы председатель, шуның белән эшли башладык мин. Инде шушы эшләү дәверендә инде бер 15-тән артык председательләр белән эшләргә туры килде. Бу 22-нче партия исемендә колхозда 1 сентябрьгә кадәр эшләнде дә, мин Казан авыл хуҗалыгы институтына кирелде. Колхозлар системасы гел үзгәреп торды бит, бер кушылдык, бер аерылдык. Инде 2002 елны тагын тимерчык белән бергә эшләп башлап тагын шушы инде майданнар күбәйде. Бүгенге көндә тимерчык хуҗалыгы 3367 гектар сөрелек җирләре бар. Инде елда тутырыклы уңыш алып килә тимерчык колхозы инде игенчелек өлкәсендә дә, терлекчелек өлкәсендә дә сынатмыйлар дип әйтергә кирәк. Инде тимерчык авылы зур авыл. Механизаторлар инде һәр күбесе өлкән яшьтә. Быелгы уңышка килгәндә инде уртача 43 центнер уңыш алынды. Быелгы инде һава шартлары әйбәт килде бит инде. Уҗым культуралары бигрәк тә сөендерде. Үзебездә менә 57 центнер уңыш уртача, көзге арышныкка 43 центнердан югары булды. Мондай әле соңгы елларда
arısına da budayına da kilişken yıllar yok. Tretикали 20 сентнер уңыш белән буландырды. Ана инде ул уҗым культураларының потенциалы бик зур дип әйтик. Бигрәк тә менә көзге будай, третикали, аларга инде табигать шартлары әзрәк хилафлык китермәсә дип әйтергә кирәк. Елда уңыш белән алдатмыйлар. Инде ул көздән чәчеп калдыргач, яз көнеге кырышларында җиңеләйтә бит инде көзге культураларның сондай уңай ягы бар дип әйтергә кирәк. Инде колхозда башка колхозлар икмәсә дә бәрәңге белән шөгыльләнәбез. Елда 100 гектарда безнең якта 100, мишән ягында 50 менә без хәзерге көндә бит инде альтимыш кына түгел, мишәннәр белән дә бергә безнең хуҗалык бергә санала дип әйтик инде. Шулар белән бәрәңгедә соңгы елны 200 центнердан кимәгәне юк уңышның. Бәрәңгедә әле менә бу шушы коронавирус чире белән читтән кайта алмау сәбәпле инде бәрәңгенең сатуы да әйбәт бара дип әйтергә кирәк. Яз көне дә сатылды, менә көзгә, хәзерге моментта да бәрәңгегә инде ихтияҗ зур дип әйтик, барыбер сорау бар. Инде агроном хезмәте күп тырышлык сорый. Инде ул гел агроном гына да булып булмый, бригадир хезмәте дә башкарыла безнең тарафта. Авыл хуҗалыгы беркайчан да бетми торган тармак дип әйтергә, менә игенчелек тармагы аңа бәйле рәвештә терлекчелеге дә параллель бара бит. Шуның өчен бүген менә монда бәйрәмгә җыелдык, башында котлыйм. Инде бу ел айрым үзенчәлекле шартларда җыелабыз бит инде шул коронавирус белән бәйле. Инде районыбызга 90 ел менә республикага 100 ел булган шартларда җыелдык. Җиңүне 75 еллыгы. Инде менә үземә дә монда инде атказанган исем бирү шартлыгы кичерәсе рәхмәт әйтәсе килә менә инде шушы 78 елдан бирле башланган хезмәтне күргән җитәкчеләребез менә безнең үзебезнең Тимерсу ягында 110 кеше эшли, 110 колхозчы, бөтен терлекчелеге, инчелеге белән бергә. Инде ул алдагы елларда тагын күбрәк тә әйткәнемчә инде күбрәк пенсия яшендәге механизаторлар, терлекчеләр дә шулай ук инде коллектив бердәм дип әйтергә кирәк, бер-беребезне аңлап эшлибез. Исәнлек, саулык. Алдагы елларда да менә әйтеп киттек бит, уңышлы ел булды. Шушы 20нче ел. Алдагы елларда шушындай уңышлы еллар булсын. Чәчкән уҗымнарыбыз яхшы итеп кышлап, инде киләсе елларга да шушы бәрәңгеләр дә үстерелә, инде башка азык культуралары да мул уңыш биреп. Шушы авыл хуҗалыгы тармагы гел алга үрләсен, табышка эшләсәк, инде хезмәт хаклары да әйбәт була бит инде. Сөйнешле еллар булсын алдагы елларда да. Җәмгыять шоферы Муллахмәт Габделманов йөк машинасы белән урып җыю чорында 4897 тонна ашлык, 2570 тонна яшел масса ташыган. Һәм быел ул үзенең 60 яшьлек юбилеен да билгели. Бәйрәмдә аңа Саба муниципаль районының мактау грамотасы тапшырылды. Республиканың күп районнарында эшләргә туры килде инде безгә. Синаж белән Синаж инде, урк вакытларында инде. Районда инде соң төп хәзерге вакытта. Төрле эштә инде, сиражна ташыбыз инде, икпәгенә ташыбыз инде. Ашамасына йөрибез инде. Шул. Эшегезнең авырлыгы нидә, Муллахмәт абый? Техника йөреп торса ватылмаса, аның не юк инде. Авырлыгы юк. Исәнлек, саулык һәрберсенә яшел утларына ямтырсын. Семьяларына төшкә чыкканда менә кире мотор итеп кайтырга язсын. Ватылмыйча итмичендә. Исәнлек телим барсында. Игенче механизаторлар хөрмәтенә бәйрәмдә күңелләрне яңа эшләргә дәртләндерүче мотор җырлар да яңгырады. İyi gelişin
Алга таба тантанада җәмгыятьнең ашлы һәм яшел масса ташучы шоферлары Синаж һәм Силыска яшел масса туратып төяүчеләрне, үз йөрешле ургычлар белән кузаклылар, рапс уручылар, тагылма үлән чапкычлар белән үлән чабучылар, салам, печән преслаучылар, җир эшкәртүчеләрне тәбрикләделәр. Хезмәтләрен хөрмәтләп аларга премияләр тапшырылды. Әйтик, Булат Габделхаков Ягуар 810 азык комбайнында шушы хезмәт чорында Синаж һәм Силыска 28062 тонна яшел масса туратып төягән. 2008 елны Осава җәмгыятенә килеп кердем. Напарнигым Алимуллин Васил абый, бик әйбәт кеше, шуның белән эшлибез. Башта чәчәбез, аннары кармагызга әзерлибез. Комбайннар бик әйбәт. Нинди комбайнда эшлисез? Ягуар 810-да. 12 ел эшләде, алай бик борчаганы юк әле. Ватылса, вакытында кайталар әйберне. Яшкәч, вакытында яңгырлар яуга, терлек азыгы да әйбәт булды инде. Уру комбайннарда күп вакытында урдылар, вакытында тиядек. 2020 елда урып җыю чорында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тарафыннан бөртекле культураларны уру һәм суктыру буенча республикада иң яхшы комбайнчы конкурсы игълан ителгән иде. Һәм анда Саба җәмгыяте комбайнчысы Миннабай Мавлин җиңү яулый. Шулай ук тантанада ветеран механизатор Нурулла Сайфуллин җәмгыяте әле генә үз хезмәт биографияләрен башлап җибәргән яшь белгеч хезмәткәрләр дә билгеләп үтелде. Быел Казан дәүләт аграр университетын тәмамладым. Шуны тәмамлаганнан соң Сабага эшкә кайттым. Направление белән укыганым, хәзер коллектив әйбәт кенә каршы алды. Эшләп йөрибез әкренгә генә. Пока кергәнемә 4 ай эш эшли. Булышам инде механизаторларга, комбайнерларга, аларга запчастлар белән тәэмин итәм. Игенче механизаторларга рәхмәт сүзләрен һәм бүләкләрен Рацин һәм сервис агро җәмгыятьләре вәкилләре дә җиткерде. Җир кешесенең хезмәте авыр һәм катлаулы. Эшләрегез уң, тормышларыгыз мул булсын. Ни чәчсәң, шуны урырсың ди халык мәкале. Уңдырышлы туфракка иңдерелгән орлыклар тиешле шытын биргәндә генә яхшы уңышка өмет бар. Басу кырларда чәчү эшләре май аенда гөрләде. Без сезгә хәзер ул вакытта Мәртин кырларыннан әзерләнгән сюжетыбызны күрсәтәбез. Һәр яңа ел узганын кабатламый, ел гына түгел, көннәр дә бер-берсеннән аерылып тора. Тәүлек әйләнәсе басу кырда тир түгүче игенчеләр моның шулай икәнлеген яхшы белә. Һава торышы уңай мөмкинлек биргәндә, аннан файдаланырга ашыгасы. Быелгы елда инде безнең иген культураларына игенчелеккә килгәндә ел үзенчәлекле килде инде. Ел теге кар тизләре бетте, кар аз булу сәбәпле кыштан ук без инде язгы кирешләренә иртән теге баштан ук алдан кирип китсәк тәген баранаваниларга барып көн салкын булып җир җитешмәде. Астан дымланып ятты. Әле бүгенге көндә дәген менә бәрәңгеләрне утырта башлады хуҗалыклар. Аларның җирне эшкәрткәч кантарлы чыгара бүгенге көндә дәген. Шуңа карамастан да безнең агрегатлар көчле булу сәбәпле чәчү тиз алып бардык инде, тиз темпларда. Бүгенге көндә безнең 75% бөтен посевной майдан чәчелеп беткән кеш һәм зерновой кленга килгәндә, зерновой культуралар килгәндә 92% бүгенге көндә эш тәмамланган кеш инде. Район буенча исәпләгәндә 7500 гектар майданда көзге культуралар бар. Аларны тамырдан тукландыру, гербицидлар белән эшкәртү тамамланды. Бүгенге көндә менә әзерләнеп карбамид белән тукландырырга яңадан икенче листай подкормкага һәм микроудобрениялар кертеп инде азимойларга тагын бер кат чыгарга турабыз. Шушы яңгырлар узып киткәч инде 2 көннән яңадан культураларга килгәндә инде безнең зерновой клен әйткәнчә почти чәчелеп беткән дәврдә инде бара. Шулай ук безнең кукуруза бөртеккә игү буенча 800 гектар майданда 100% чәчелде бүгенге көндә. Игенчеләребезнең эш күләмен басу майданнары белән исәпләргә мөмкин. Бу Юлбат хуҗалыгының Мәртин бригадасында да шулай. Без килгәндә игенчеләр 185 гектарлы басуда кукуруз чәчә иде. Бу басуга килгәндә аның тарихы булайрак инде. Узган ел бу басуда тирән уздырылган 200-дән үк. Язга чыкканнан соң бunda дым капладык без. Һәм азотлашламадан машина кертилде бер сетнер ярына һәм хәзер чәчкән вакытта
бір центнердан метр махсусқа кертәбез 16 тонна. Бу чәчкечнең шундый яхшы яклары бар инде ул. Бу аның җитештерүчәнлеге агрегатның тизлегеннән тора инде. Бу элекке агрегатларга караганда почти 2 тапкыр югарырак тизлек белән йөри, 15 км кадәр тизлек белән. Орлыкларны тигез сала. Аларның орлыклар арасындагы менә без 20 см киләдек. Нәкъ точно 20 см салып бара инде. Һәм орлыкларны дымлы суйга салып бара инде. Бу чәчкечләр исән сау эшләп торса, бик канагат инде бу. Һәм тиз арада менә шушы пропашный культураларны без чәчеп битербез дип уйлыйбыз инде. Моннан бу кукуруздан башка безнең әле көнбагыш чәчәсе бар. 200 гектар. Аннан соң 40 суданский гибрид бар. Шушы чәчкеч белән чәчәргә исәпләп торабыз. Яңа техника белән тәэмин ителеш яхшы. Районга быел навигатор һәм датчиклар урнаштырылган, Ростельмашның 2 сиптергече кайтарылган. Игенче һәм шытсу хуҗалыкларында да яңа чәчүлек комплексы белән эшлиләр. Кукуруз чәчү эшендә 2 яңа агрегат кулланыла. Берсе Кун бренды булса, икенчесе Гаспардо әлеге басуга җәлеп ителгән. Исәпләү буенча ул 1 сәгатькә 8 гектар майданда эш башкара. Аны иярләүче Илнар Җиһаншинның бүген бу техникада беренче эш көне. Шушы КамАЗ тракторы белән bu şeşerge bek joylı agregat. Bütün нәрсә işte компьютерда. Bir niyet kılsa da indi сразу компьютерга килә и туктайбыз да стартабыз инде. Кайсы 8 менә бу 8 шашкыш инде. Беренче тыгылса беренче тыгылды дип килә инде сразу туктата инде компьютер. И төшеп менә шул тыгылганыңна стартабыз инде. Бик уңайлы. Эшләргә бик уңайлы. Уртак телне ничек таптыгыз? Уртак телне бик җайлы таптык инде. Эшләргә җайлы булгач була инде. Эш кызу темплар белән бара. Излексез орлык һәм ашлама белән тәэмин итеп тору иң мөһиме. Тизләтү өчен без манипулятор белән эшлибез инде ашламаны бушатуны. Кукуруз семеналарын инде алдан әзерләп торабыз, тиз генә капшыклардан бушатып җибәрәбез инде. 20 минутта заправка ясала инде, 20 минуттан артмый инде. Ана шушы основной эшне чәчү вакытында тоткарлык булмасын өчен менә бу заправка вакытын мөмкин кадәр киметергә тырышсак инде без. Семәне өчен Краснодарский 194 сорты кулланыла. Утыртуда кеше өчен компьютер үзе уйлый. Орлыклар арасындагы дистанцияның дөрестлеген генә тикшерәсе. Безнең технология буенча 1 метрга 5 штук төшергә тиешен 20-22 см, зернога игелгәндә инде 23 см. Бу инде моның силыска килгән монда безнең чәчә торган сорт Краснодарский 194. Ул инде силыска бара торган. Бу әгәр дә куй итәсен икән инде моның початок ясалганда, ниткәндә бер-берсенә мишә итеп, питание җитми торган була инде. И початокны җүнләп ясап бетерми торган була инде. Монда пропусклар булса да инде чәчми барган җирләрендә, тыгылган җирләрендә компьютерда инде кышкырта инде. Ул тракторист моны сразу белә дә инде. Шотка күнеп тора 20 см-дан 20 см. 20 см-га төшереп барган инде, 20 шуңа килгән инде үзенә. Казон метрга җидә утыру килә инде. Бу инде гектарына где-то 25-23 килограмм чәчә торган була инде 1 гектарга семенан. Әлеге басуга газ 53 белән семәне ташып тору Рифнур Шамсидинов җаваплылыгында. Авыл хуҗалыгындагы һәр эшне 5 бармагы сыман белә ул. Егетләр иртәнге 3тән караңгы төшкәнче эшлиләр. Мәртин бригадасының 1585 гектар майданда сөрүлек җире бар. 425 гектарда арпа чәчелгән. Күп еллык үләннәр 510 гектарда. Аны ел саен 200 гектарга арттырырга тырышалар. Күрше басуда гына катнаш азык чәчелгән җирне тырмалау эшләре башкарыла. Районда якын көннәрдә бәрәңгене утыртып бетерү дә төп максат булып тора. Бәрәңге безнең планлаштырылган Тимершакта, Мишәндә, Шутсуда планлаштырылган инде. Майданнары безнең район буенча 198 гектар, шуның 18 гектары КФХларда, бу Ибрагимов әнисе 10 гектарында һәм Хузин Кабирдә 8 гектар, 18 гектар, калган 180 гектары Алсаба системасында шу хуҗалыкларда. Яңарыш заманында яшибез. Бу игенчелектә дә ныклап сизелә. Бөтен хуҗалыкларда да растворный узеллар булдыру куелган Минсехоз тарафыннан да 15 майга инде бу растворный узелларны инде әзерләп бетереп яталар. Бүгенге көндә безнең 7 растворный узел эшли, яңадан 4сен җибәргә торалар. Бу растворный узелларның инде үзенчәлекле шул температураны инде суны киләү, качество буенча, катылыгы буенча һәм
сорныс бойынша инде теге приместер комларны яр булмасын өчен һәм шул температурасын көйләү инде. Ул бит инде су безнең опрыскивание вакытында 15-20 градус җылы була тиеш су. Катылыгы бойынша килергә тиеш приборлар һәрбер хуҗалыкларга алып кайтып таратылды инде. Жесткосны катылыкны үлчәү һәм pH буенча приборлар һәрберсендә бар, һәрберсе үлчәп кертәләр. Бу инде растворный узел шушы суларны көйләп, анда уже готовый раствор ясап, әзерләп чыгар өчен инде. Чөнки шушыларны әзерләп чыкмаган чиракта суның кондициясе килмәгәндә шушы критерийларга инде безнең агуларның эшләве 30%-тан 50%-ка хәтле агуның эшләвен киметә. Шуңа күрә бу растворный узеллар булдырылды. Алар кара бушкаларда ясап әзерләнеп куелды хуҗалыкларда. Бүтән шулар белән эшләр. Техника сынатмасын, яңгырлар да вакытында явып, җирне дым белән туендырсын. Бу игенченең иң зур теләге. Икенче икмәк бәрәңге районыбыз хуҗалыкларында җәмгысе 200 гектарда игелә. Быел алардан 45,8 центнер уңыш җыеп алганбыз. 1 гектарга бәрәңге чыгышы 225 центнерны тәшкил иткән. Май аенда юлбатлылар белән бәрәңге утырту барышын яктырткан сюжетыбызны бергәләп карыйбыз. Бәрәңгене районыбызда быел 200 гектарга якын мәйданда игәчәкләр. Бу эш белән җаваплылыгы шикләнгән саба җәмгыятенең 4 хуҗалыгы шөгыльләнәчәк. Шытсу, Мишән, Сатыш һәм Тимыршы хуҗалыклары һәм тагын районда эшләүче 2 фермер. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесендә икенче икмәкне 30 гектарда утырту планлаштырылган. 2 төрле сортка өстенлек бирәләр. Бездә игеләчәк 2 сорт, берсе Наташа, икенчесе Зикура. Булар 15 гектар булачак инде, тулаем. Бүгенге көндә бу эшне алып бара Галимов Исабовый, механизатор, трактористыбыз алдынгы. Шәшүчеләребез Айнур белән Илнур. Эшләребез иртәнге 6-дан кичке 7-гә хәллек оешкан. Технология буенча бәрәңгегә ашламаны локально дип әйтәбез инде, урысчалатып әйткәндә керт алмыйбыз. Сажалкабыз да юк, шуңа күрә баштан ук Amazon разбрасыватель белән оттырып чыктык, аннан соң эшкәрттек. Эшкәртү барды 2 обработка, 2 слойда. Башта эшкәрттек 12 сантиметрга, аннары тирәнәйттек 15-16 сантиметрга. Җиребез килде дияргә була. Менә хәзерге моментта бәрәңге утыртып бара. Кичә Аллага тапшырып башлаган идек. Бүгенге вакытта 6 гектар эшләнелде. 4 көндә бетеребез дип торабыз инде, Алла бирсә. Игенчеләр һәр минутның кадерен белеп тоткарлыксыз эшләргә тырыша. Симәнә бәрәңгесен вакытында китереп торырга хезмәттәшләре Илгиз Хәмидуллин җаваплы. Зил машинасында ул көн дәвамында 2 арада шактый рейс ясый. Агроном билгеләп үткәнчә, биредә барлык агротехник ысуллар кулланып эшләнә. Агрегатның бәрәңге чәчүгә көйләнеше дә таләп буенча. Симәнә туфракка 9 см тирәнлеккә салына, 2 симәнә арасы 20-22 см тәшкил итә. Көннәр хәзергә тотрыксыз саклана. Бу исә утырту эшләренә дә комачаулык тудыра. Шулай да һава шартлары яхшы торганда 4 көндә эшне төгәлләү күздә тотыла. Шытсу игенчеләренең әле тагын кукуруз чәчүне төгәлисләре бар. Сабан культуралары чәчелеп бетте. 155 гектар язгы бодай, 755 гектар арпа, 222 гектар сылы, 221 гектар борчак, 50 гектар дики чәчелде. Бүгенге көндә 180 гектар кукуруз чәчелде. Барлыгы кукуруз 550 гектарда чәчеләчәк. Хәзерге моментта хуҗалыкта күп еллык үлән чәчү бара. Семенной участокка чиста өлешкә дип әйтик инде. Бу эшләрне башкарып чыгар өчен элита гүзәл сорты сатып алынды. Алдагы елларда үзебезне яхшы күп еллык үлән семеннәр белән тәэмин итәр өчен булдырылачак семенной участокларыбыз инде. Бу эшләр 65 гектарда башкарылачак. Районның баш агрономы Ринат Немаҗанов сүзләренә караганда, район буенча быел икенче икмәкнең Red Lady, Наташа, Зикора, Невский, Винета, Розара сортлары утыртылачак. Шулай ук үстереп карау өчен районга 40 тонна Супер Элита Королева Анна сорты да кайтарылган. Безнең район буенча бөтенесе 198 гектар мәйданда, икесе фермердан 18 гектар, 2 фермерда, берсе Хузин Дамир Кабировичтен и Ибрагимова Анисәләрдән 10 гектар Анисәдә, 8 гектары Кабировида. Калган 180 гектары безнең шушы зур хуҗалыкларга туры килә инде бәрәңгеләрнең. Бәрәңгеләр чәчелеп утыртылып килә инде. Бүгенге көндә Тимершакта
Менә Шутсы хуҗалыгында утырталар бәрәңгене. Соңгы елларда бәрәңге утырту җирләре кимесә дә, игелгән хуҗалыкларда оннан алынган уңыш керем чыганагында үтей. Безнең инде үз кыйммәте бәрәңгенең чыга 5 сум 6 сумга үз кыйммәте. Менә бәрәңгене саткан очракта инде теге хуҗалык карый инде себестоимосына. Әгәр дә 6 сумнан да түбән була икән, уларны я үзендә яңадан көзгә саклый инде, я бәясе булса сатып җибәрә инде. Бүгенге көндә менә бәрәңгене яз көне сатып бетердек. 13 сумнан 14 сумнан соңгыларын алып китеп бетерделәр бөтенесен бәрәңге булган бәрәңгене. Игенчеләрнең хезмәте берсе-берсенә ялганып бара. Хәзер чәчүлекләрне тукландыру алгы планда. Бүгенге көндә тамырларын тукландыралар. Азимойларны икенче катында менә яфрактан тукландыруга кереп киттеләр. Аны үз чиратында микроэлементлар белән тукландыралар яңадан. Карбамид безнең 15 килограммнан авыруларга каршы бу икенче обработкада яңадан авырулар кушыла инде безнең. Чөнки менә азимой басуларына караганда уже куе басуларда мучнистый раса авырулар чыккан уже. Шуңа кара авыруларга фунгицид та кушыла торган була. Шулай үз чиратында безнең Казаннан килгән специалистлар бүгенге көндә басуларда шушы азимой культураларга агу керткәндә нинди микроэлементлар кирәк, 14 төрле микроэлементка тикшерәләр. Үзләренең лабораториядан килеп инде мобильный басуга чыгалар, карыйлар растенияне, аңа инде обязательно кояшлы көн кирәк инде, 25 градустан 20 градустан артмаган. Менә бүгенге көн шикелле 15 градус җылы һәм кояшлы көн инде, приборлы кояшта гына эшли инде. Алар сразу басуда карыйлар, анализ ясыйлар 30 минут эчендә. Шушы басуга нинди микроэлемент кирәк икәнен, 14 төрле микроэлемент, анда азотмы, фосфор, калий, железо, кобальт, марганец, цинк, кайсы нинди микроэлемент кирәк, уже анализын чыгарып, хуҗалыкка берип китәр инде. Әйе, бу көннәрдә район кырларында көзге уҗымнарның нинди ашламаларга кытлы кичерүенә тикшерү бара. Яфрактан тукландыру да үсемлекләрнең уңышлы үсешенә йогынты ясый. Яфрак диагностикасы үткәрү аларның нинди макро һәм микроэлементларга мохтаҗ, яисә киресенчә ул элементларның артык булуын билгеләргә ярдәм итә. Культуралар төрле, басулар төрле, почвенная разница да булгалы бит инде. Фазада растений төрле булгалы. Шул точную нехватку белер өчен как раз и кулланабыз листовой диагностика. Питание на питание растений влияет куп факторлар и точно белер өчен опять шул листовой диагностикинде. Мобиль лаборатория 1 сәгать эчендә үсемлекләрнең азот, сера, цинк, молибден, фосфор барлыгы 14 элементка ихтыяҗлыгын билгели. Безнең төркем килгәндә белгечләр уртасаба хуҗалыгы җирләрендә эшли иде. Шушы диагностика ясаганнан соң шул микроэлементларны кайбер басуларга керттек без. Кертмәгән басулар белән чагыштырганда 5-6 центнер урожайность уйнады дип әйтергә була инде. Факторлар күп. Үсешендә күзәтелә инде. Шундый ук тикшерү язгы сабан культураларына да үткәреләчәк. Инде кыр эшләренә килгәндә, авыл хуҗалыгы белгечләре әйтүенчә, районыбыз кырларында инде күп еллык үләннәр дә җитешеп килә. Бу исә тагын 10 көннән терлек азык әзерләү эшләре дә башланып китәчәк дигән сүз. Авыл хуҗалыгында чәчү эшләре тәмамлану белән игенче механизаторлар терлек азыгы хәзерләүгә керешә. Бу эштә явым-төшем булмаган вакытта җыеп алу ашыктыра. Июнь аенда игенче җәмгыятенең басу кырларында йөреп, эфирга сюжет әзерләгән идек. Алар бу сызыкта үзләренең алдынгы икәнлекләрен ел ахыры хисапларында күрсәттеләр. Игенчеләр икмәк уңышын гектарыннан 41 центнердан артык җыеп алдылар. Без килгәндә игенче җәмгыяте механизаторлары яшел азыкка арыш уруны тамамлап килә иде. Хәзер иң кулай вакыт. Бер атнадан инде соң булырга мөмкин. Һәр үткән көн азыкның туклыклыгын киметә. Яшел үләннең үскәнен көтеп торудан мәгънә юк. Түбән Утар авылы ягындагы очы-кырые күренмәгән бу басу 119 гектар майданны били. Уңышка килгәндә барлыгы 28750 центнер яшел азык кайтты чокырга. 3 чокыр салынды. Урожайга килгәндә безнең урожай уртача чыкты 146 центнер бер гектарыннан. Басулар төрле булды. 176 центнер чыккан басуда булды, 100 центнер чыкканы да булды. Хәзерге моментта хуҗалыкта люцерна уруга кирештек. Барлыгы 100 гектар люцерна урынды. Уруда 2 чапкыш катнаша. Шушы басуны бетергәч,
Люцинаны дәвам итеп китәбез. Люцерна 550 гектарлы басудан җыелачак. Белгечләр бу культураны уруны иртәнге сәгатьләрдә үк башларга киңәш итә. Бу үз чиратында төштән соң яшел массаны базларга салу мөмкинлеге бирә. Болай эшләгәндә үлән массасындагы каротин микъдары 40-50%-ка артыграк була. Синаж салганда яшел массаның дымлылыгы 55-60% булырга тиеш. Механизаторлар тәҗрибәле, вакытның да, техниканың да кадерен беләләр. Иртәнге якта эшкә керешкәнче тимер атларының төзеклеген тикшерү беренче урында. Ягуар 830 комбайнын егәрләүче Фәнил Галиев бу бригадада беренче елын эшли. Моңарчы Сабай җәмгыятендә хезмәт куйган. Майларын карап, пычакларын кайрап, аннан сулар салып, шайтып пешереп итәбез инде. Техник карап уздырып. Ничәгә Saat 6'da basуда bulabız irtə belən. Kiş belən texnika bitkənçə bunda basуда bulabız. Фәнил абыйның комбайны урган яшел масса Илхам Галиевның Т-150 тракторы арбасына урнашып бара. Алар ел әйләнәсе руль артында, кышкы чорда да эшсез тормыйлар. Кыш көне кар көрәтәбез инде авылларда. Җәй көне менә җирләр эшкәртеп, синажларга чыгып, синаж таптатып, шайтып эшләп йөрибез инде. Комбайн диткәнегезне дә беләбез. Әйе, Акрос дигән 530 комбайн бар. Анда 87 елларда эшли башладым инде мин. Менә нәрсә мастерская эченнән чыгардык аны. Ремонтка пешеп куйдык инде. Армиядан кайтканнан бирле эшлисез. Әйе, армиядан кайтканнан бирле шушы техника арасында инде көрүше. Ни өчен техника сайладыгыз? Жаңа шушай техника нишәтәсең инде, бер нишәтә алмый. Җирдә эшлисе килә бит. Конвейер бер үзлексез эшләп тора, азык запасы көн сайын сизелерлек тулылана. Бу эштә 9 һәм 5 метрлы 2 ургыч катнаша. 2 Ягуар комбайны, ташуга 6 КАМАЗ машинасы, 4 трактор җәлеп ителгән. Яңа техника белән тәэмин ителештә яхшы. Яңа техникаларга килгәндә язлыкта безгә яңа Селфорд 522 дигән чәчкече кайтты. Аның белән чәчүне исән-сау гына башкарып чыктык. Азык әзерләүгә килгәндә инде безнең бер яңа прис алынды. Печән присларга PRF-180 дигән 2 жатка кайтты безнең. Берсе ЖВН, берсе ЖЗБ. Яңадан кайтты 2 печән җыйгыч. Шуның белән быелга яхшы карманы әзерләп бетерер булып дип торабыз инде. Игенчелеләрнең тагын бер горурлыгы ул Динар Газизов. Әтисе эзеннән килүче яшь механизатор, һөнәре буенча иң яхшысы республика бәйгесендә җиңеп, көз көне Германияга стажировкага китәчәк. Хуҗалыкта төрле яшьтәге кешеләр инде безнең. Аның бар өлкән яшьтәге 35 ел колхозда эшләгән, шулар арасында яшьләр дә бар. Безнең хуҗалыкта Газизов Динар дигән яшь механизаторларның берсе. Ул безнең 35 яшьтәге механизаторлар арасында Казанда лучший по профессии конкурсында катнашып, беренче урынны алды. Һәм аны шулның уңайыннан Германияга 2 айга стажировкага җибәрүгә лаек булды. Мәктәпне тәмамлагач, Саба аграр көллиятен тәмамладым. Аннан соң Казанда книтуны тәмамлап, техносферный безопасность факультетын авылга кайттым. Ни өчен авылга кайтырга булдыгыз, югары белем алганнан соң да? Сабада белем алганда, аграрный колледжда укыганда практикаларда монда ошады, монда калдым инде. Үзебезнең хуҗалыкта отдел кадр Зөлфира апа резюме тутырып, анкеталарын Казанга җибәргән, шуның белән бардым. Шуннан беренче урын алып кайттым. Ничегрәк хисләр, Германияга барырга әзермисез? Германияга барырга әзер. Дөньялар ләнеп китсә алла бирсә, барыбыз дип әйтәбез инде. Ничек күз алдына китерәсез андагы стажировканы? Бараш күрербез инде, булай әле күз алдына китереп булмый. Булай нәрсә вәгъдә итәләр? Нәрсәгә өйрәтәчәкләр сезне? Төрле промышленностьларда экскурсиялар булачак инде. Балык, анда балык үрчетү, сөт буенча
тағы басу эшләре була микән, анысын әйтә алмыйм. Динар гаиләсе белән Шикша авылында яши. Авыл җиргә булган мәхәббәт аны хезмәтендә дә алдынгы итә. Гомумән, басуда ял итү дигән төшенчә юк. Авыл уңганнары һава торышының уңай булуыннан файдаланып калырга тырыша. Бирдә тиешле таләпләр дә катгый үтәлә. Ни дисәң дә, малның сәламәтлеге азык сыйфатыннан тора. Пандемия вазгыятында быел халкыбыз сабан туйсыз калды. Асыл бәйрәмебезнең иң күркәм кунаклары, кыр батырлары анда мәйдан түрендә хөрмәтләнә иде бит. Аның каравы июль аенда язгы чәчүдә катнашкан игенче механизаторларыбызның үзләрен генә җыеп бүләкләү тантанасы оештырылды. Анда 28 кыр батыры тәбрикләнде. Ил табынына икмәк китерү өчен армый-талмый эшләүчеләрне хәзер тагын бер кат күреп алкышлыйк әле. Кыр батырларын керү юлында соңгы модельле техника күргәзмәсе каршыла. Моңа бер генә ир-егет битараф кала алмый әлбәттә. Иң беренчесе абсолют сабан батыры Айнур Галиев иярли торган New Holland T8360 тракторы. Документы буенча 2013 елгы. Айнур бүген матур киенеп бәйрәмгә килсә дә үз техникасыннан күзендә алмый. Ул аның өчен иң якыны. Эшли башлаган елны башта Джон Дир тракторында эшләдем. Көзлектә инде җитәкчебез Зинур Даулиевич Челленджер тракторын тәкъдим итте. Шуннан эшли башладым. Дискатор агрегатында, чәчү агрегатында. Быел инде без языкта әмбе җәмгыятендә эшләдек. Анда 1100 гектар чәчү эше башкардык һәм 1000 гектар культиватордан җир эшкәрттек. Айнур җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятендә 2012 елдан бирле хезмәт куя. Күрсәткеч өчен эшләмибез, үз вазифабызны башкарабыз ди. Заманча яңа техникада эшләсәләр дә җирдә эшләү, икмәк үстерү зур көчләр таләп итә. Кыр батырының хыялы киләчәктә үзен комбайнда да сынап карау. Бу җиңү аныкы гына түгел. 2012 елдан бирле Зөлфәт Мөбәрәков белән сменалап эшлиләр. Узган ел Зөлфәт бүләкләнгән, быел Айнур чираты. Рәхмәт егеткә, бергә дустат эшлибез. Бер туган шикелле. Бер вакытта теге сүзгә килгәнбез юк. Чәчүләрдән соң инде менә шушы техникада эш башкарам. Печән корма әзерлибез. Район башлыгы Рәис Миннаханов кыр батырлары хуҗалык җитәкчеләрен сәламләп, иң элек куркынычсызлык таләпләрен төгәл үтәргә кирәклеген искә төшерде. Һәркемнең битендә маска, кулда перчатка иде. Алдынгы механизаторлар арасында яшьләрнең булуы да сөендерә. Динар Газизов игенче җәмгыятеннән килгән. Тырмада 1200-гә якын, культивациядә 373 гектарда эш башкарган. Барлык мәйданы 1400-дән артык гектарда җир эш башкардым. Нинди техника белән? МТЗ-1221. Ничә кеше килдегез сез хуҗалыкка? Хуҗалыктан 2 бүлекчәдән 6 кеше. Күргәзмә белән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин таныштырды. 2019 елда 700 миллион сумлык авыл хуҗалыгы машиналары кайткан. Бу елга чыккачта 8ләп яңа трактор, комбайн, җир эшкәртү техникалары белән тәэмин ителеш булган. 2020 елның ярты еллыгында 70 миллионга якын техника кайтарылды. Без инде монда күргәзмәгә куйдык. Иң современный, иң теге дөньяда танылган техникаларны, иң беренче торабыз менә Корона дигән фирманың косилкасы. Ул 9 метр киңлектә алымлы бик производительный косилка, җитешүчән косилка. Аннан инде үзебезнең Россиядә җитештерелгән Россельмаш заводы чыгара опрыскиватель, туры бу соңгы модель. Моның күп кенә монда автоматика бар. Инде сиптергечләре тыгылган вакытта автоматически үзе трактористка күрсәтә һәм әйтә, что сиптерми башлады дип. Аннары безнең мәтендә опрыскивательләр борылган вакытта кат-кат бер җирне сиеп китергән вакытлар. Яисә борылган вакытта алдан борылып сипми китергән вакытлар. Бу инде GPS ярдәмендә артык 2 кат сипмәсен өчен туктата ул эштә автоматически инде сипмәгә җиләрне трактористка күрсәтә. Яңадан килеп итү өчен. Тирлек азыгы әзерли торган агрегат, рәт араларын эшкәртә торган Бетнар культиваторы, 6 моделе Джон Дир тракторы, Амазона D96000 чәчкече гомумән биредә соңгы елларда кайткан иң соңгы моделле техника. Күбесе җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенеке. Безнең яңа техникаларны соңгы елларда бик күп алды. Мухабиршин фермер хуҗалыгы, игенче хуҗалыгы күп алдылар. Нырты хуҗалыгы,
Һәм башкалар инде, ну бuna күбрәк алгандарыбыз инде. Киләчәктә дә яңа техника белән Шытсу, юлбат хуҗалыклары, киләчәктә дә яңа техника белән тәэмин ителү күздә тотыла. Менә безнең бит республикадан субсидия бирелә шушы 60-40, пока бу программа бетмәде. Шуңа күрә шушы программа биткәнче күбрәк техника алып калырга инде. Чөнки аның 40% кире кайтарыла бу субсидия буларак. Но монда условиялары бар, аларның значит российский сборка булулары, российский паспорт булулары бар. Шарада районда игелүче бөртекле культуралар, аеруча арышның төрләре, бөртеклеләрдә очраучы авырулар хакында да сүз булды. Безнең районда 3 төрле сорт игеләр санам. Бу безнең тантана сорты, подарок сорты һәм памет күнәбая сорты. Культурасы арышның быел инде буйда әйбәткә үсте, башаклардагы әйбәткә формироваться итте һәм безнең карасам башкаларда ширизенасы дигән әсә бик сирәк әйбәт сикәлән дип әйтәсекләйбез. Бу да әйбәткә килде. Шулай ук безнең уҗым культураларына йөрүчеләшкән вакыттагы листовой подкормка бирүдә файдасы бик әйбәт булды дип әйтергә кирәк. Болезнаға килгәндә әйтәшләр, хәзер инде основном яфраклар арышның бетеп килә. Монда инде септориоз авырулары, шулай ук әзгенә ржавчина авыруы бар. Ржавчина авыруына килгәндә күбрәк ржавчина авыруы әзрәк кенә чагыштырмача күбрәк менә бу памет күнәбая сортында, безнең тантана белән подарок сортында почти юк дәрәҗәсендә быел сыйылны. Бу безнең өчен бик куанычлы нәрсә. Уңыш басуына карап төрлечә була. Аномаль эсселәр килмәсә, бу культураны югары күрсәткеч белән җыеп алу мөмкинлеге бар. Игенчеләр хәзер урып җыюны башларга әзерлек сызыгында тора. Күргәзмә соңында да Россельмашның Акрос 585 һәм New Holland комбайннары белән якыннан таныштыру, фикер алышу булды. Сабан туй майданында исә кыр батырларын мул табын каршы алды. Район башлыгы Рәис Миннеханов аларны тәбрикләп, рәхмәт хаты акчалата бүләк тапшырды. Сабан батырына моңа өстәп сарык тәкәсе бүләк ителде. Табыннарыбызга икмәк бирүче, безне сыйлы итүчеләрнең хезмәте дан, хөрмәткә лаек. Эпидемиологик вазгыять булса да, традицияны бозмыйча, йомгак, тантаналы шартларда ясалды. Бүгенге көндә аларның эшләгән эшләренең уңышлары Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Аны җыеп таласы бар әле. Шуның өчен Ходай ташлый күрмәсен. Инде яхшырына юрап, өстәмә эшләрен эшләп бетереп, bu эшләгән эшләребезнең уңышларын җыеп алырга язсын. Инде бүген без иртәрәк җыелып, буларны тәбрикләп китербез дигән инде бөтен чараларны карап, без бүген аларны тәбрикләү генә түгел, нинди яңа механизмнар бар, алар турында сөйләшеп алдык. Инде бүгенге көндә фикерләшү булды механизаторлар белән үзләре белән нинди бар алга таба. Моны кулланыргамы, кулланмаскамы, алар бит тип турыдан эшлиләр. Алар күбрәк беләләр безгә караганда. Шуның өчен бергә фикерләшеп эшләргә инде шул вакытта матур гына тәбрикләп тә алдык. Әз булса да күңелдән инде менә бергә шушылай Ходай бүген табигать шартларында бирде инде менә тышта матур гына алар белән бу эшләр турында сөйләшеп һәм аларны тәбрикләп киттек. Елда уздырылучы терлекчеләр слетын бераз соңрак вакытта, җәй ахырында оештыру планлаштырыла. Районда авыл хуҗалыгы өлкәсе елдан-ел үсеш кичерә. Язгы кыр эшләре тиешле вакытта 20 май тирәсендә төгәлләнде. Безнекеләр күрше районнарда эшкәртелми торган җирләрне дә арендага алып, чәчүлек майданнарын тагын да арттыруга иреште. Районыбыз игенче механизаторлары, белгечләр, хуҗалык җитәкчеләре чыннан да быелгысы Çeşun компаниясын дип әйтгән уңышлы тамамладылар. Хәзер инде ул артта калды билгеле. Хәзер инде үсемлекләрдән яхшы тикшерү алынып, аларны бүгенгә тәрбияләп, инде өлгерү процессы башлана дип әйтәбез. Күзге культураларда, аннан соң инде сабан культураларда кенеп өлгереп тартылып киләчәк инде. Бүгенге көндә без беренче иратта инде әйтәләбез. Беренче күп еллык үләннәрне җыеп алып тамамладык. Һәм инде Аллаһ көннәрдә икенче укос дип әйтәбез инде һәм бер еллык үләннәр, күп еллык үләннәрнең икенче укосы катнашазыкларны җыю процессы булачак инде. Терлек азыгын безгә мул кирәк, чөнки баш саннары малларның районыбызда елдан-ел артып бара. Бүгенге елда инде 30 мең чиген узып китәчәкбез. Мөгезле терлекләрнең саны буенча фермер хуҗалыкларда бик актив эшлиләр. Шуңа күрә терлек азыгы күп кирәк елда монда шатырга. Аннан соң инде бер төрле культураларны быелгы елда игенчеләребез
ikinci mexanizatorlarımız, bilgiçiler, yönelişlere gitip üstürüp, onun indi bütün tür proseslerini da teknoloji negizinde ütergerek, kübürek ütüy aldılar. Hem indi bu bilgili uңuşlarda şağılaşak. Eğer de indi mine bizden Petrov günlerine hatlı yanıdan da faydalı şifalı yağmurlarla uzayken yok, hava xatarlarsiz bu indi bizge yanıdan da köpmeder uңuşunu kullandırgan mümkünlük bileşek. Hem indi biz bizden turganını bilgili maksimal işlerge tiş bulabız, sözde yok. Şol vaqtda bu gündə kombayn parkını әзерләү бара, урып җыю эшләренә. Bu işte indi bizning читтәге җирләребез, аренда калган җирләрдә шактый комбайннарны ныклы әзерләп, уңышлыгын әйттереп, менә шу урып җыю компаниясендә башкарып чыгара туры киләчәк. Мин нәрсә дәсем килә? Быелгысы елның кыр батырларын hürmetlәү үзенчәлеклерәк булды. Әмма ләкин шул ук вакытта без инде үзебезнең менә бүгенге җыелышта эш мәсьәләләрендә сөйләшеп киттек, яңа төр техникаларын да күрсәттек. Һәм инде механизаторлар белән белгечләр белән бергә аларга бүгенге көннең мәсьәләләре буенча күбрәк игътибар бирә алдык. Һәм инде hürmetlәү дә инде бүтән елгы сабантуларда алар кыскарак вариантта әзрәк вакыт белән хөрмәтләнсә, быел инде иркенләп берәк утырып, шушы үзебезнең кыр батырларын хөрмәтләп, алар белән аралаша алдык. Алар өчен моның өчен билгеле рәхмәт хакимият башлыгына Рәис Нургалиевичкә берлектә оештырылган шушындый чара дип әйтик. Инде хөрмәтләп без аларга тиешле премия акчаларын тапшырылдык, абсолют батырга билгеле тәкә тапшырылды. Инде яңадан да алдагы көннәр безнең өчен уңышлы булып, барыбыз исән-сау булып, алдагы менә шушы районыбызда игеннәрне мул итеп үстереп, терлекләребезне мул продукция алып, алга таба да хезмәт итәргә өчен барлык хезмәтчәннәребезгә аларга исәнлек, саулык, иминлек телим, уңышлар булсын барыбызга да. Игенче механизаторлар кызу эш вакытында һәр вакыт хезмәттә. Бу бәйрәмдә аларны данлап кына калмыйча ялда иттерделәр. Баянда Булат Шарипов, алып баручы Рамил Шарапов иде. Зәринә Хәсәншина исә үзенең иң матур, моңлы җырларын бүләк итте. Яш йөрәк яшьтибә искән җилләр, миңа сөйгәнең киләр исә. Яш йөрәк яшьтибә искән җилләр, миңа сөйгәнең киләр исә. Кил, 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 килергән килде. Kilinde yılmayıp elinde sağındım bәгърем сине. Килергән kilinde yılmayıp elinde sağındım bәгърем сине. Агымдагы 2020 елда районыбыз кырларыннан 898,204 центнер уңыш җыеп алынды. Гомуми нәтиҗәдән соң гектар чыгышы 36,16 центнерны тәшкил итә. Уракта районның һәр хуҗалыгы көнне төнгә ялгап эшләде. Тырышлык саннарда ачык чагыла. Мәсәлән, Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында икмәк чыгышы гектарыннан 50,5 центнерны тәшкил итә. Бу район буенча иң зур күрсәткеч. Безнең иҗат төркеме август айында Зөфәр Зиннәт улының басу кырларыннан урак эшен яктыртып хәбәр әзерләгән иде. Хәзер шуны хәтерләрдә яңартабыз. Без килгәндә Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгының 130 гектарлы арпа басуында комбайнчылар соңгы гектарларда арпа сугалар иде. Яңа 2 акрос комбайнын Айрат Хәмитов һәм Рәис Шакировлар иярлый. Урып җыю кампаниясе башланганнан алып Айрат Хәмитов 18,000 центнер, Рәис Шакиров 16,5 центнер ашлык суктырганнар. Культура өлгергән сайын басуга кертәләр, шул басуларны урып барабыз инде без. Үзебез иртәлән килеп комбайннарны карыйбыз да бер кат. Чыгып китәбез. Кич белән тоже шаклап төшә башлагач, артыгын йөреп булмый. Шул вакытта кайтып туктыйбыз. Аллага шөкер, һава шартлары әйбәт бара әле пока. Урк уртасында 1-2 көн ялда берип алды, яңгырлар явып, ул вакытта әнә комбайннарны карадык инде ныклап. Булай эшләү белән Аллага шөкер, зарланыр түгел. Көнгә менә ни хәтле центнер ашлык сугасыз? Ул басуыннан, культурадан карап инде, булай уңыш чыгышы әйбәт диләр инде. Безнең комбайнда теге ситнәне күрсәтмәй, бункер санын компьютер шутлап бара, нитә? Ничә бункер эшлисез? Менә кичә, например, 17 бункер җыганым инде. Бауыр инде теге 20 бункер җыган көннәрдәге. Аллаһка шөкер, булай
культура басуда теге оңыш булса, безгә дә теге күңелле инде. Комбайннар суктырган ашлыкны өзеклек тудырмыйча ындыр табагына стажлы шофер Минәхмәт абый Закиров ташып тора. КАМАЗ машинасында ул 3 дистә елдан артык эшли. Быел исә яңасының руль артына утыру да насыйп булган. Эшнең бик оешкан төстә баруын, тоткарлыклар булмавын билгеләп үтте ул. Көненә төрлечә була инде. 2000-нән артык, 2000 ситнердан артыкларда ташаган бар, 1700 ситнердан да ким ташаган юк инде. Көнгә, төрлечә була инде. Менә иртә турып, чыгып китеп, бик кичкенә кайтырга туры килә. Ял итәргә өлгерәсезме соң? Без шуңа күнеккән инде, авылда яшәгәч бит инде аның сәгатьле дигән вакыты юк инде. Иртүк чыгып китәсең, кич кайтасың инде. Урып җыю чорында хуҗалык игенен җыюда барлыгы 3 комбайн эшкә җигелгән. Тагын бер алдынгы механизаторлары Хәмид Галимов Дон комбайны белән икенче басуда суктыруда иде. Соламны комбайннар басуга сиптереп бара. Хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Мөхәммәтшин быел иген җирләрен бик уңдырышлы булды ди. Хезмәткәрләренең дә үз эшләренең осталары булганлыгын билгеләп үтте ул. Техникаларын вакытында карап төзәтеп эшкә тоткарлык тудырмыйча эшли белә егетләребез. Кичтән комбайн чыгымлап турса, иртән төзек булып басуга чыгып китә алар ди җитәкче. Biz indi уборкага елның елында ныклап әзерләнеп киләбез, чөнки бит инде уборка ул ашлыкны җыеп алу иң мөһим чараларның берсе. Басудагы икмәк түгел, ындырдагысы гына икмәк бит әле безнеке, шуңа күрә дә инде без әзерләнәбез ныклап. Безнең 3 комбайныбыз бар, икесе Акрс, берсе Дон комбайны инде. Аларда бик тәҗрибәле механизаторлар эшли инде. Алар елның елында мол уңыш җыеп алалар. Узган ел без мисал өчен 50 000 ситнер валовый сбор булган иде. Быел инде без планлаштырган идек. 54 000 ситнер алып кайтырга. Шәт шуны алып кайтырбыз, чөнки инде менә бүген 46 000-нан узып китте кайтканы. Әле безнең будай сугылмаган, будайны сугып бетергәч, шул 54 000-гә чыгарбыз дип торабыз инде. Уборканы без инде планлаштырган идек 29 августка бетергә дип. Анысы да шулай бетергә тора. Инде һава шартлары гына әгәр дә безгә аркылы төшмәсә, һава шартлары да бүгенге көндә уңышның һәр гектардан чыгышы 46-да 4 белән барадыр. Без уйлап торабыз инде 48-49 ситнер белән түгәрәкләрбез дип, чөнки будайыбыз бик әйбәт. Менә аны җыеп бетергәч, шул һәр гектардан 48-49 ситнер уңыш булыр дип торабыз. Безнең инде һәрбер кеше универсаль дип әйтергә кирәк. Менә бүген комбайнерлар янында булдык. Мисал өчен Шакиров рәис бүгенге көндә комбайнда эшли ул. Кыш көне ул роботта оператор. Кирәк була икән ул даилный залда сыер сава безнең. Менә узган ел түгел, яз көне безнең сыер саучылар белән авыррак булды. Без попрос иттек, ул 2 айга якын сыер сауды. Яз көне ул чәчү сыелка агрегаты бар. Bütün ашламаны туман агрегаты белән ул кертә, bütün гербицидны агуларны ул сибә. Көзгә менә комбайнга утыра безнең шундый җегетләр инде. Аның күбесе шундый инде. Гомумән ул Шакировлар турында әйтсәк, бүгенге көндә безнең алар нәселеннән 10 кеше эшли, 5-се инде беренче буын дип әйтик. Менә шушы рәисләр, менә әле генә прислар янында булып абыйлы Наил белән Раиф бер туганнар. Кызлар инде Раилә белән Рәйсә бухгалтерлар. Икенче буыннар инде икесе инженер, берсе янында булдык, менә кызы эшлидер. Берсе нихолог тракторында эшли, берсе шул нихолог тракторында сменада эшли, инженер булса да, менә шулай итеп алар бөтенесе безнең эшчән гаилә инде. Әйе, Шакировлар династиясыннан берәрсе чыннан да һәр эштә очрый биредә. Инде менә Солам прислау басуында шуларның икесе Раиф һәм Наил Шакировлар хезмәт куя. Алар да соңгы гектарларда эш башкаралар иде. Гомумән, хуҗалыкта эш комплекслы алып барыла. Комбайнчылардан соң прислаучы тракторлар эшкә җигелә. Әзер Соламнар исә көндәлек кайтып урнашып бара. Һәр көнне инде прислаган Соламны алып кайтып, складларга, күбесен инде без складларга ябыз, ипшкаскертләргә дә куйдык инде, алып кайтып ташып барабыз инде. Безнең басуда практически көн сайын көнлек Солам калмый. Басудагы икмәкне иртә таңнан караңгы төшкәнчегә кадәр шофер егетләр ындыр табагына ташый. Монда да эш җайлы оештырылган. Шактый еллар инде ашлыкны ачык һавага түгел, ябык корылмага салалар. Бу исә һава шартлары начарланып киткән очракта да эшкә киртә тудырмый дигән сүз. Биредә барлык эшне техника башкара. Кул көче шулай күптән кулланылмый бездә
ди Зөфәр Мөхәммәтшин. Биредә хәтта склад һәм амбар мөдирләре дә юк. Кайткан ашлыкны бер КСУ һәм 2 КЗС җайланмаларында киптерәләр. Склад эчендә урнаштырылган КСУ сушилкасында хәзерге вакытта будай киптерелә. Икмәкнең дымлылык нормасы 13-14% тәшкил итәргә тиеш ди бу җайланма белән идарә итүче Гали абый Гарипов. Һәм шушы киптерү агрегаты аша симәнә орлыклары да әзерләнә. Барлыгы 1600 центнер арпа, 350 центнер борчак, 600 центнер сулы һәм арыш симәнәләре әзерләп саклауга куелган. Складтан сушилкаларга, аннан соң складларга ашлыкны ГАЗ-53 машинасында Илнур Захриев күчерә. 3 сушилка бар. Bir КЗС инде 78 елгы иске КЗС. Ансы да бик әйбәт эшләп тора. Берсендә 4 ел гына элек төзеп куйдык, алдык. Берсе түгәрәк сушилка шулай инде 18 еллап эшлидер. Ансы күбрәк симәнәдә эшли. Менә шул өчесе белән инде көн сайын шул 1000-1200 ситнер икмәкне урнаштырып барабыз. Ну, басудан кайта инде 2500-3000. Шуңа күрә кайсы бер чакта яңгырлы көннәрне дә көтеп алабыз. Чөнки склад тула башлый, шул яңгырлы көннәрне инде ул икмәкне эшкәртеп бетерәбез. Ындыр табагында 1978 елдан сафта булган КЗС әле бүген дә ашлык киптерү чистарту эшен башкара. КЗС операторлары Илшат Тимербаев һәм Нурхат Шакиров арпа орлыгын складка куярга әзерли. Ватылманы әйтмәде, эш бик авыр түгел инде. Техника ватылма бер шанс ала киеп куябыз да ремонтта яз көне. Шул киптерәбез икмәкне ни булган карамастан 12-13 транспорт төшерәбез инде. Буларның кышка сакларга. Менә бүген фураж крейн, фуражга киптерәбез. Бүген көндә арпа киптерәбез. 100-150 тонна. Көнгә 4 КЗС киптерәбез инде. 5-нче сәгатьтә тутырып кына калына. Ите белән киптерә башлыйбыз тагын. 20 тонна 80 тонна чыга инде. Кырык кайткан вакытта шире кайтса инде 2 КЗС 3 КЗС була инде. Киптереп була. Яңа икмәк киптерү җайланмасында хуҗалык инженеры Илфат Шакиров эшли. Ул Шакировлар династиясының тагын бер вәкиле. Кызу урак өстендә КЗС операторы вазифасына алынган. Махсус прибор ярдәмендә бер төкленең дымлылыгын билгели. Бу җәйге чорда инде КЗСта шул икмәк киптерү эшендә катнашам. Монда басудан кайткан икмәкләрне турымында салалар, ашыкты. Складлардан да салып киптереп чыгарабыз. Хәзер вакытта арпа кайта, арпаны киптерәбез. 15ләр белән кайтып 13-14 хат киптереп чыгарабыз. Менә яшь кеше буларак Илфат әйтегез әле, авылга кайтканыгызга үкенмисезме? Юк, бердә үкенмим. Авыл хуҗалыгында, авылда үскәч тә инде, авыл тормышында кайнагач, авыл хуҗалыгын яраттым. Бүгенге көндә авылда эшлим, Алла бирсә, алда көндәрдә дә эшләрмен дип өметләнәм. Bütün условида бар монда авылда кайтып эшләүчеләргә. Мин инде үзем Казан дәүләт аграр университетын бетереп, монда инженер булып кайттым. Укыган вакыт дәврендә инде миңа хуҗалыктан да, министрлыктан да стипендия түләнеп торылды. Бик зур рәхмәт инде җитәкчеләргә. Арендный жилье белән тәэмин ителгән. Шунда хатыным белән бәләкәй кыз үстереп ятабыз, Аллага шөкер. Алдагы көндәрдә дә инде шул авылда эшләрмен дип өметләнеп калам. Яшь кадрлар чыннан да соңгы елларда шактый гына кайткан һәм хуҗалыкта өлкәннәргә алмашка белгечләр үсеп килә дип әйтергә кирәк. 2 инженер, 2 мал табибы, 1 агроном хәзерге вакытта хуҗалыкның киләчәген тәшкил итә. Менә безнең ярты елга уртача хезмәт хакы 36 000 чыккан иде. Узган ел 32, безнең еллык 32 000-нән артык, менә 4 000-гә уже арту бик зур сан бит инде ул. Ындыр табагында барган эшләр белән танышып йөргәндә, икенче як басудан ашлык дип Багыз Абый Гыймадиев та кайтып җитте. Ул Дон 1500 комбайны соктырган ашлыкны тоткарлыксыз амбарга кайтара. Менә бүгенге көндә бодай ташыйбыз. 5нче рейс көнгә. Алда көндә арпа ташыдык. 22 бункер кайттым көндә. 22 рейс инде. Сулы ташыганда 30-32 ситнеге бункер кайтты. Уңышлар мул булды, җыеп алырга көнем бирде, Аллага шөкер. Гомумән хуҗалыкта бүгенге көндә барлык тармагында 70 кеше хезмәт куя. Зөфәр Мөхәммәтшин менә 30 ел инде аның алыштыргысы җитәкчесе. Гомер буе туплаган тәҗрибәсе, зирәклеге белән ул хезмәткәрләре өчен уңай эш шартлары тудыруны, булганны кадерләп саклауны максат итеп куя. Даими төзелеш һәм сөкләндерү эшләре бүген дә дәвам итә. Амбарда гына да шушы җәйдә 2 ашлык саклау склады, 1 йөк үлчәү корылмасы, ягъни автовиса төзеп куйганнар. Амбарның
заводының тирә-ягына өр-яңадан коймада тотканнар. Зерно склад төзедек, моңарча әле безнең зерно складларга кул җитмәдер, алар бик тузганнар инде. Икесен моның без амбарда төзедек, икесен Татекшермә авылында фермалар кырыенда инде. Алга таба кыш көнен ташып йөрергә уңайсыз булмасын дип. Шулай ук без бер ферма салдык инде быел. Синаж базы салдык 16-га 81 метрлы. Күп төзелешләр бар инде. Тагын төзелеш әле безнең тагын бер склад без планлаштырабыз. Бәлки анысын быел ук төзи башларбыз дибез инде. Чөнки без һәр алга таба планлаштырабыз инде. Һәрбер культурага аерым склад булдырырга. Ул аерым сакланса җайлырак та була, тоту өчен дә җайлы була. Монысы бер. Икенчедән инде нинди ябыйгыт кирәк, без инде курыкмыйча тотынабыз, тиз төзибез. Менә уборка башланганда без инде уйлаган идек башта складлар җитәр дип, аннары инде менә бу 54 мең ашлык кайта башлага җитмәс дип уйладык та 1 августта складны сөй башлаган, 15-нә без аны сөп битереп асфальтлап чыктык инде. Ул 11 метрга 96 метрлы склад, без аны 15 көндә эшләп чыгалдык. Шуңа күрә төзелешне без аны тиз эшлибез, инде җайлаштык. Бригадалар бар аны эшләргә. Безнең инде түләүдә проблема юк, акча белән проблема юк. Сөттән безнең акча әйбәт керә, шуңа күрә инде сөттән иттән biz игенчелек продукциясы практически сатмыйбыз. Но безнең быелда, узган елда артык икмәк бар иде. Без әле моңарчы сатмадык. Хәзер дә без сата алмыйбыз, чөнки безнең КАМАЗларыбыз юк. Безнең инде менә шушы бер икмәк ташучы КАМАЗда 153 икмәк ташый басудан, 153 инде амбар алдында эшләйбез. Икмәк сатырга Шәмәрдәнгә җибәрәбез икән КАМАЗны, димәк комбайннар тик тора дигән сүз була. Шуның өчен менә складларга туплыйбыз инде без. Моннан 2 еллык кенә 30 мең икмәк кайтса, тулайым җыем 30 мең ситнер булса да сөенәдерик. Узган ел инде 50-га җиткәнебез икән, сөендек. Быел инде 54 дибез. Шуңа күрә инде җир шулык бит, ул җир атмый. Бу инде бары тик ирешчеләр, менә шушы технологияны яхшырту, ашламалар кертү инде. Біз быел 160 килограмм тәэсир итүче мәддәләрдә ашлама керттек. Узган ел 123 килограмм керткән идек. Шуңа күрә ашламалар да керә. Техникаларда инде ел сайын без күп техникалар алабыз, яңартабыз. Тагылма коралларны, яңаларны алабыз. Алар үзләренең эффектларын бирәләр инде, шуңа күрә уңыш тарта. Игенче механизаторлар бер юлы берничә эшне алып бара. Көзгө культураларны чәчү һәм җир эшкәртүгә дә заман техникалары җәлеп ителгән. Безнең шул ук вакытта инде хәзер бит җир эшкәртү, көзгө чәчүләр дә бара. Без инде көзгө чәчүне безнең 200 гектар арыш иде. Без аны чәчеп битердек. 220 итеп чәчтек, арттырып быел. Һәм әле яңадан планлаштырабыз 80 гектар бодай чәчәргә. Ансын инде 31 август, 1 сентябрь көннәрендә чәчәргә дип торабыз. Чөнки көзгө бодайны соңрак чәчәргә. Чөнки быел көзгө бодай безнең әз иде, 80 гектар гына. Без аннан 51,5 центнер уңыш алдык. Менә шуңа күрә инде быел өстәп чәчәргә уйладык, планнан тыштагын. Җир эшкәртү эше шулай ук бара. Безнең 2 трактор эшли, берсе К700, берсе Нихолк. Инде практически шушы комбайннар артыннан саламы җыела, аның артыннан җирдә эшкәртелеп барыла. Берсендә К700 агрегаты тирәнәйтеп эшкәртә 30-35 сантиметрга, Нихолк агрегаты инде 20-25 сантиметрга эшкәртеп бара. Бүген иртәгә Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында урып җыю эшләре тулысы белән төгәлләнә. Авыл хуҗалыгында алдынгы технологияләр дигәндә иң элек күз алдына куәтле техникалар килә. Саба районы басу кырларында аларның ниндиләре генә эшләми. Бу заманча техникаларны үз җирлегебездә булдыру, җир эшендә сынауга килгәндә җитәкчелек зур әһәмият бирә. Дәүләтнең авыл хуҗалыгы министрлыгының төрле программаларында катнашып, техника паркы даими яңартылып тора. Без сезгә хәзер Саба районы җирләрендә игенче механизаторларыбыз иярләүче иң яңа тимер атларны күрсәтәбез.
Сабаларның авыл хуҗалыгы өлкәсендә кайнаган тынгысыз тормышы ел әйләнә безнең камералар объективында. Алны-ялны белми эшләгән сыер саучылар, игенче механизаторлар, җитәкчеләр, радио, телевидениебезнең сюжет репортажлары, тапшырулары геройлары. Эше белән кеше булган бу тармак вәкилләрен тамашачыларыбыз да яратып күзәтә. Ил табынын байытучыларга дан һәм хөрмәт. Бүгенге атна информацион программабыз тәмам. Рекламадан соң җырлы бүләк студиясендә очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.